Урам моңнары дип исемләнгән концертлар кичен оештырыла. Үзешчәннәр халыкка җыр моңнарын бүләк итә. Күп фатирлы йортта яшәүчеләр мондый чаралардан канәгать. Кооператив урамында яшәүче бер райондашыбыз мондый чараларның дәвамлы булуын теләде. Җитәкчеләр безгә сораулар күп инде, моның җыелышлар күп булсын, халыкның дәгъвасы нигә күп. Монда акча җыярга килгән саен гына җыймасыннар. Җитәкчеләр килсеннәр, җыйсыннар, управляющий компанияның менә килгәне юк, җыйганы юк. Җыелышларны шастрак булсын. Күп фатирлы йортларда безнең елда шушындый чаралар үткәрелеп тора. Бүген инде безнең кооператив урамында 170 сумында шушындый чара бик матур тамаша үтә. Без бу тамашада халык рәхәтләнеп бәйрәм итә. Күңел ача, без бик шат. Мондый чараларда район җитәкчелеге, район активы да катнаша. Мөслим авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе Рунар Сахбетдинов халыкны җирлектә башкарылган эшләр белән таныштырды. Бик актив катнашалар, кешеләр чыгалар, шуннан да тонсыккан кеше, инде җырлар җырлап, тыңлап, биеп, матур итеп китәләр. Һәм инде шул форсаттан файдаланып әйтәсем килә, менә бу үзара салым буенча да инде актив катнашырга кирәк. Шуннан да дәүләт ярдәм иткәндә, инде без үзебезнең өлешебезне керсәк, тагын да яхшырак булыр. Үзешчәннәр бүгенге көнгә кадәр эш ишек алдында чыгыш ясарга өлгерде. Мондый чаралар халыкка кәеф күтәренкелеге биреп кенә калмый, аларны берләштерә дә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.